Хөрмәтле милләттәшләрем, менә мин Казахстанда тугандаш җөмһүрият дисә була, дәүләт, дәүләт инде. Мин күрдегез матурлыкны. Туган нәрсә диләр бездә? Туган туганнан көнләшә, шул шикелле бераз көнләштереп тә куя менә. Дәүләтләр. Монда безнең милләттәшләр бик күп, алар һәммәсе казахча остарак сөйли, татар теленә караганда. Туганнар менә, ике туган да менә мин кунакта, мәсәлән, элек ул Ташкенттан килеп, Ул Чимкентта туып үстек ди, Ташкентта тордылар, безгә киләләр и авылга. Саф татар телендә сөйләшәләр и. Хәзер мин менә кичә бүген, а кичә килде инде минем теге урысча әйтмешли племянник, шуның кызы, племянник мин яшьтәш дисә була да, якынрак инде. Бу кызы 38 яшьтә. Менә шушы апам минем казахча сөйләшә аның белән. Мин әйтәм, без татар икәнне онытмыйк, әйдә, без бит анын әтисе татар, синең әти-әниең татар, мин әти-әни татар, әйдәгез татарча сөйләшик. Бер мизгел. Монда бит чит милләт кешеләре юк яныбызда. Менә матур киенгән казакча. Күрдегез менә. Бездә шулай киенеп йөрсәң әле кайсы вакытта бәйләнәләр. Мин Екатеринбург шәһәрендә ханский наряд дигән шуны Сабантуйга килеп кигән идем. Инде бөтен әйтәләр, во всем цивилизованном обществе дип әйтәләр. Мәсәлән, бәйрәмдә инде кеше кимәсә, болай да киеп йөриләр. Әнә Америкада карагыз, хатта Ирландиянан бәйрәм булганда хатта әнә ниләр шотландецлар да кыска шундый юбка киеп. Ә безнең бит андый ботларны ача торган юбка түгел. Шунда да мәсхәрәләргә тырышалар. Мин, мәсәлән, Екатеринбург шәһәрендә йөрдем метрода, кеше бик кырын карамады. Анда халык инде битараф булды. Ә мин бергә укыган бер курста ул инде урыс милләтенә дә ошамаган, мин сезгә әйтәсе килә. Мосылман да түгел ул. Әле менә теге Идел буендагы яшәгән халыклар, мин шул шикләнәм, шул халыклардан берсе дип. Мин әйттем телефоннан, мы былай килгәндәме? Мин әйтәм, Сабантуй көнне килеп чыктым яныңа. Татар милли киеме белән. Мин уйлап торам, бүтән кеше булсамы, я бүтән милләт кешесе булсамы, чит илдә булса, бигрәк тә көнбатыш илләрдә алар кызганып калыр, эй, күрмәдем ничек матурдыр булгандыр киемегез, милли киемегез дип. А бу көлемсерәп миннән, күрдегезме, көлемсерәп. Милли киемне, әллә нинди бер татар милли киемне кигән икән. Күрдегезме менә ничек нитеп? Хатта мин әле татар вәкилләте бар анда, шунда кереп килә берсе. Казаннан килгәнме әле, шундагымы? Әллә Казаннан минемчә. Мин аны шул милли кием белән чыгып киләдер. Мин әйтәм, мин Чаяннан. Ана күренеп тора имеш. Миннән көлемсерәп. Эчеп, эчеп утырырга, тәртип бозырга, эчеп утырырга, татар булсаң да имеш, мусульман дип, анда кайсы вакытта эчеп утыралар, бәйрәм дип, нәрсә дип. Ул менә бер дә көлми анардан. Ә милли киемне кисәң, инде ул менә шул теге галстук таккан да үзенә әллә кемгә куеп йөриләр инде менә. Менә мин әйтәсе килә, үзебездән тора, милләттәшләр, үзебездән тора. Казахстан темир жол, жолы. Миңа анда кассада кирәк билет алырга. Менә шуны әйтәсе килә. Тугандаш халыкларыбызның дәүләтенә килсәң, шуны сокланасың, сокланасың менә шул яңарышларына. Ничә ел дәверендә килмәгән идем. Матурлык, гүзәллек. Менә шулай бөтен төрки халыклар да матур шартларда яшәсен. Матурлыкта горурланырга сәбәп булсын, җәмәгать. Үзебезнең милләтебезне кимсетмик. Үзебезнең милләттәшләр милли ризык җитештерсә, милли кием кисә, көлмик. Әгәр дә адәм баласы үз анасын хөрмәт итмәсә, инде бүтән адәмнәрдән ул көтәргә дә хакы да юк. Минем анамны хөрмәт итегез дип. Шул шикелле, әгәр дә без милли ушы гадәт, горефләрне хөрмәт итмичә көлсәк киемнәрдән, бер-беребездән, нәрсә тагы көтергә бүтән милләт безнең өстебездән көлә башласа бер милләт кешесе? Хакыгыз бармы аны туктатырга? Үзебезнең кайсы татарлар әллә кем булып көлгән була милли киемнән. Бик килешә әле кайсы вакытта. Менә мин ул вакытта шул булдым, губернаторда кабул иттеләр Мишаринда. Шунда фуршет нәрсәм булды. Чакырдылар. Ә вәкиләткә әйткән идем, әйтәм, бирегез миңа шунда чакыру кәгазе. Юк, квота, квота дип. Әнә бер муфти дустым тапты да бирде. Татар милләте дә түгел ул, бүтән милләт кешесе. Православиедән кергән безнең дингә. Ул шул ук табып бирде кәгазь. Губернаторга чәкчәк бүләк иттем, ә безнең президент белән сөйләшеп тордым. Ул хәзер рәис дип атыйлар инде. Менә нәрсә әйтәсе килә. Ә шунда теге вәкилләттә сораган идем. Инде булса да алар бирә рази. Шуннан соң Сабантуйга сораган идем. Сабантуйга сораган идем, миңа бир әле, бирегез әле яхшы урын нәрсә. Әллә кайда бер еракта берничә урыннан бер скамьяда нәрсә диләр, галерка шунда әллә нәрсә биреп куйдылар. Бу муфти дустым миңа тотты да әйтә, теләсәң ди, менә шул җитәкчеләр артында утыраса, утырасың ди. Менә мин сиңа бирәм шундый чакыру кәгазен ди. Менә күрдегезме? Үзебезнең милләт кешеләре кунак, мин бит кунак, мин бит журналист. Кунак килгән, шунда алар битараф түгел әле, мыскылларга тырышалар ничектер. Ә бүтән милләт кешесе, бүтән әле вакытында дин кешесе булган, ул хөрмәт итеп, менә мин сиңа нинди кәгазь кирәк, шундый табып бирәм ди. Менә үзебезне ничек без бер-беребезне. Ул бит мин бит андагы торган шәһәрдә кеше түгел, әле үзебезнеке ярар әле ди. Ә ул бит кунак, мин килгән Татарстаннан бәйрәмгә махсус.